Тезләре белән шуышы безне каршы алырга чыккан сабый, мин сезне шул кадәр көттем дип безне елмаеп каршы алды. 10 яшьлек кызда балалар церебраль параличы диагнозы. Спасибо, что починили нашу крышу. Я очень боялась этому. Именно Деонелерге, то что минде. Всем спасибо, что починили нашу крышу. Желаю всем счастья, здоровья. Чулпан кызы белән Симәк авылында алты пычмаклы агач йортта гомер кичерә. Үй шактый иске. Аның өчен Чулпан курчак өе кебек ясап койса да, тышкы кыяфәте буеның ярты гасырлык тарихы булуына ишарәли. Үйнең түбәсендә урта өлеше сыгылган ия. Район башлыгына мөрәҗәгать белән кирдем, ярдәм сорап кирдем. Үтенечемне кире какмадылар, ничек тә булса ярдәм итү ягын карарбыз диделәр. Рәхмәтләремне әйтәсем килә район башлыгына Хузин Альберт Робертовичка. Тиз арада спонсор табып, Шаймухаметов Ойрат ярдәм иттеләр, түбәмне ясадылар. Аннары инде Рүзәл Мингазовка. Йортның түбәсе ишелеп, Чулпан кызы белән урамда калмаган. Олы йөрәкле райондашларыбыз ярдәме белән Чулпаннарның йорт түбәсе төзекләндерелде. Райондашыбыз бүгенге көндә Йорчаллы шәһәрендә яшәүче Айрат Шаймухаметов спонсорлык ярдәме күрсәтеп, түбәне төзекләндерү өчен кирәкле материаллар кайтарды. Түбәне өме белән 2 көн эчендә ябып та куялар. Өмәдә яшәүчеләр туфрак сагадым үтмәсен дип өстән яңгыр явып торганда да эшләрен туктатмаганнар. Кызым инде минем юанышым, инде Ходай сәламәтлектән аермасын дип әйтәсем килә. Минем булышчым, ярдәмчем тепи йөреп китсә, нык бәхетле буларак дип көтәбез инде. Ибилинага бүген 10 яшь. Яшьтәшләреннән калышмас өчен ул укуын өйдә дәвам итә. Кызның тизрәк аякка басасы, үз аяклары белән җир җылысын тоеп яшисе килә. Сабыйның теләге хыял булып кына калмасын иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.